Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Шалкан рус халык әкиятен мәктәп елларыннан ук барыбыз да яхшы беләбез. Әкият аша бала беренчеләрдән булып, әлеге үсемлекне танып белә башлый. Шалкан баланың күңел сандыгына серле, зур яшелчә булып киреп урнаша. Әкиятне тыңлап, бала яшелчә белән генә танышып калмый. Гаиләдәге бердәмлек, татулык төшенчәләрен дә аңлый башлый. Хәтта кечкенә генә җан иясенең дә мөһим булуына төшенә. Бу әкиятне искә алуыбыз юкка гына түгел. Бүгенге тапшыруыбызда әлеге серле яшелчә шалкан турында сөйләшербез. Шалкан яшелчәлектә зур урын алып торган үсемлек. Кешеләр аның йомры тамырын ашаганнар. 19 гасырның 2нче яртысына кадәр шалкан Россиядә төп яшелчә булып исәпләнгән. Парда пешерелгән шалкан гади халык өчен арзанлы, татлы ризык булган. Аны ярминкәләрдә сатканнар. Соңрак шалкан акрынлап үз урынын бәрәңгегә биргән. Татар телендә шалкан атамасы киң таралыш алган. Себер диалектларында аның шалган варианты актив кулланыла. Каюм Насыри сүзлегендә дә шалкан, шалган вариантлары теркәлгән. Ныграт сөйләмендә шалкан турнепс мәгънәсендә очрый. Шалкан сүзе башка төрки телләрдә дә урын алган. Башкорт телендә шалкан, уйгыр телендә шалгам, төрек телендә салгам, хакас телендә салган. Килеп чыгышы ягыннан шалкан гарәп-фарсы сүзе. Күрше чуаш, утмур телләрендә шалкан сүзнең рефлекслары юклыгы күзгә ташлана. Ул телләрдә шалкан мәгънәсендә бүтән сүзләр кулланыла. Шалкан фарсы телендәге шалхам, ягъни шалгам сүзеннән. Бу сүзнең гарәпләшкән формасы шалҗам. Шалкан суы күп төрле авыруларны дәвалауда кулланыла. Яңа шалканның буыннары авыртканда ярдәм итүе мәгълүм. Рус теленә шалкан репа дип тәрҗемә ителә. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә шалкан сүзенә түбәндәге билгеләмә бирелгән. Әвернә чәчәкләр семьялыгына керүче 2 еллык үсемлек яшелчә. Шул үсемлекнең ашый торган йомры тамыры, шалкан майы, әрекмән тамырыннан әзерләнгән косметик май, чәч майы. Рус теленә ул репейное масло дип тәрҗемә ителә. Шалкан лексемасы фразеологик берәмлекләр составында төрле мәгънәләрдә кулланыла. Мәсәлән, шалкан бәясе бик арзан өчсез әйберләргә карата әйтелә. Әсәрдән мисал китерик. Өчсез җиңги җаным, өчсез күп шидә инде шалкан бәясе. Шалкан бакчасында үскән, тәрбия күрмәгән, белемсез, надан кешене белдерә. Менә бер мисал, шалкан бакчасында үстең мәллә. Шалкан чәчәрлек бик шапшак, пычранып, кирләнеп беткән әйбергә карата әйтелә. Мисаллар: кылагыңа шалкан чәчәрлек булган. Әбисе аның муенындагы киргә эче пошып, шалкан чәчәрлек булган дип куйды. Халкыбызда гөмбә белән шалканны аера алмау дип әйтүдә бик популяр. Татар халкында шалкан уены да бар. Балалар кулга-кул тотынып түгәрәккә басалар. Физик яктан көчлерәк бала уртада кала, ягъни ул шалкан була. Калганнары түгәрәк буенча хәрәкәт итеп җырлыйлар. Җырларның эчтәлеге түгәрәк уртасында хәрәкәт белән гәүдәләндерелә. Уен ахырында шалканны йолкып чыгаргач, егылып киткән кебек кыланалар. Уен шуның белән тәмам була. Рязань өлкәсендә яшәүче татарлар сөйләмендә шалкан мәгънәсендә рус теленнән кергән алма сүзләр кулланыла. Ирипи, ирипкә, рәпкә. Шуның белән бергә Касым сөйләшендә күрсәтелгән мәгънәдә ириж лексемасы да очрый. Яшелчә атамалары арасында гомум төрки һәм гарәп фарсы телләре белән уртак лексик параллельләрнең булуы күзәтелә. Гарәп фарсы телләреннән кергән алма сүзләр төрки телләрдә киң таралыш алуы белән аерылып торалар. Кайбер яшелчә атамалары гарәп фарсы телләреннән төрки телләр берлеге чорында ук кабул ителгән. Мәсәлән, кишер, чөгендер, кыяр, шалкан һәм башкалар. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.